Исәнмесез, хөрмәтле тыңлаучыларым. Аилә мөнәсәбәтләренә кагылышлы тапшыру эфирга чыккач, сездән күп комментарийлар алдым. Телефоннан шалтыратучылар да булды. Татарстан Республикасының бер авылында гомер кичерүче 48 яшьлек Зөлфирә ханым да шалтыратып үз проблемасын сөйләде, киңәш сорады. Зөлфирә яшәгән авыл исемен атамыйм, әйдәгез аның үзен тыңлыйк, бәлки сезнең дә киңәшегез бардыр. 24 ел була дигәндә, ирем мине мыскыл итеп, мине генә түгел, әнисен, әтисен, кызыбызны ташлап, башка хатынга чыгып китте. Аның белән аерылмаган килеш никах укыттылар. Безгә әйтмичә, аның янында ничәдер көннәр торгач, яңадан әйләнеп кайтты. Кайтса да ул барыбер аның янына йөрүен дәвам итә. Сюжетыңнан чыгып инде әйтүем, ярату бар, ул юк ул дигәннән. Яратып кияүгә чыксаң да, ярату юк ул. Ул бер-береңә ияләшү генә. Хәзер инде минем яратуым да юк. Хөрмәт итүем дә калмады. Шундый мыскыл итеп чыгып киткәч. Үзе кайтып керде. Әнисенә егылды, миңа кирәкми ул, мин анарга борылып та карамыйм, мин аны гафу да итмим, кичермим дә. Кыз белән сөйләшәләр, аралашалар, аларның арасына да кермим. Бу минем үз фикерем. Мин аны гафу итә алмыйм. Нәрсә диергә дә белгән юк. Кайта китә йөри, мин аны эшкә озатмыйм, каршы алмыйм. Мин аның белән хәзер менә шул никах укытып чыгып киткәннән бирле 4нче айдыр бер сүз дәшешкән юк, бер эй астында торсак та, аның бүлмәсе үзенеке аерым, минеке үземнеке аерым. Яни әти аңлар инде. Алар торган хәтле тормастагы. Алардан соң инде күз күрер. Күбесе ник китмисең инде, ни инде дә диючеләр булды. Мин шунда 24 ел хезмәт иткәч, ничек китим? Алдагысын Алла белән иләр булганын. Шундый хәлләр. Гомер буе яшәгән ир гашык була да бер мизгелдә яшь шибәр хатынга китеп бара. Монда бит әле тагын бер хәл. Ир аерылмаган килеш икенче хатын белән никах укыта, җитмәсә мәҗлескә туганнарын да чакыра. Бу нинди хәл соң? Моны шуны гына берәр мулла дийме, хәсрәт дийме, шунардан гына сорагыз әле, пожалуйста. Ул соң аерылмаган килеш, талак этмәгән килеш, ничек ул теге яшь булла шулай никах укытала. Оннан соң туганнары, сеңлесе дөрес никахка бармаган инде, энесе барган. Белә торып моны шулай мыскыл итүләренә аптырадым мин. Моны шул киңәш бирсен иде берәр мулла. Шулай буламы ул? Бу бит инде элекке заман түгел. Элекке заманда 3 хатын алсалар да бит инде алар баштангы хатыннардан сорап инде никах кылгандыр ул. Бар инде андыйлары да. Моны баса бит инде хәзерге заманда белмим. Бу хәлне мин Казан хәзрәтләренең берничәсенә сөйләдем. Кызганычка каршы, Фәгыйлә әлегә вакытым юк дип комментарий бирмәделәр. Татарстан Республикасының дини нәзарәте белән элемтәгә кердем. Әйдәгез, Булат хәзрәт Мубараковны тыңлыйк. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Мин ашыклы яшәк монда берничә мәсьәлә бар. Беренче мәсьәлә, ислам дине ир кешегә икенче хатын алырга рөхсәт итә. Ул берничә аятта искә алынган, ягъни Аллаһ Тәгалә аны берничә аятта искә ала ул рөхсәтне. Ир кеше үзенең хатынына әйтмәсә, никах дөрес буламы? Әйе, беренче хатынга әйтү никах дөрестлеге өчен шарт түгел. Ләкин бер зур ләкин бар. Менә шул ләкинне дә без аңларга тиешбез. Монда башка бер мәсьәлә бар. Бу ир үз өстенә җаваплылык ала белми мөгаен. Миңа шулай дип тоела. Ни өчен? Чөнки шәригатыбыз җаваплылык ала белүне һәм гадиллекне икенче хатын алачак иргә шарт булып куша. Ә монда бу ир кеше беренче хатынны башка хатын белән генә алыштырды.
тәҗрибәдән чыгып әйтәм. Күп кенә гаиләләр шулай итеп таркала. Хәзрәт тә бу очракта ирнең беренче хатынына карата җавапсызлыгын әйтеп узды. Яшь чакта яратышып ийләнешкән парлар ни өчен аерылыша? Төп гаеп нәрсәдә? Бу ситуациyaдан чыгу юлы бармы? Әңгәмәдәшем Сөембикә журналы җитәкчесе урынбасары Рәмзия ханым Кашапова. Biz үзебезне гел тәрбияләп торырга тиеш. Менә кияүгә чыктың, тормыш башлап җибәрдең, матур яшь чаклар, һәм инде үз бер-берегезне яратып яшисез. Менә еллар уза, балалар туды, үстерәбез, һәм инде игътибарны киметәбез бер-беребезгә. Шул арада менә беләсезме ничек, мәхәббәт тә сүнә башлый. Хатын-кызлар әлбәттә күбрәк, ирләр азрак. Хатын-кыз гел үзен пәрвәриш иттереп тотарга тиеш. Ни өчен? Хатын-кыз үзен яратырга тиеш. Хатын-кыз ирен дә яратырга тиеш. Һәм инде иренә кызык булырга тиеш. Менә 20 ел, 25, 30 ел яшәгән парлар бер-берен хөрмәт итеп, һәм инде яратып яшәгән парлар, алар бер-беренә гел кызык. Ләкин бар парлар менә вакыты җитте, кияүгә чыгарга кирәк. Кияүгә чыкты, яши. Бер заман инде шул ук менә теге авыл җирендә малын карый, сыерын сава, баласын үстерә һәм башкалар. Аннары русча әйткәндә ломовая лошадь була инде ул. Имән. Менә шул хатын-кыз үзен карамый, үзенә игътибар итми. Шул заманда шыпырт кына ирләр яшь кызларга карый башлый. Шыпырт кына елмаеп матур сүзләр бер-беренә гәп ата башлыйлар инде. Аннары теге бер заман күрше хатынымы яки бүтән хатын-кызмы әйтә башлый. Каралы, синең ирең бит менә фәлән кем белән йөри. Каралы, синең ирең бит менә моның белән очраша. Шунда хатын-кыз кабынып китә дәген, аннары ирен тирги башлый, куып чыгара яки аерылырга әзерләнәләр һәм башка төрле ситуация килеп чыга. Менә монда мин сезгә әйтәсем килә, кызлар, башта үзегезгә игътибар бирегез. Үзегезне үзегез тәрбияләмәсәгез, үзегезгә үзегез кызык булмасагыз, үзегезне үзегез яратмасагыз, кем сезне яратсын? Матур киенергә кирәк. Менә теге авыл җирендә менә инде үзебезне карарга вакыт юк, бала үстерәсе бар, мал карыйсы бар. Беләсезме, үзен хөрмәт иткән ханым үзенә гел 5 минут, 10 минут, 15 минут булса да таба. Шул ук заманда менә тавыклар үстерәбез. Авылда һәркемнең өендә, йортында тавык бар. Бер йомырканы алыгыз. Атнасына бер тапкыр шул йомырканың сарысын битенә сөртеп маска ясагыз. Менә үзегезне үзегез ярата башлыйсыз шуның белән. Менә бу ханымга сез нинди киңәш бирер идегез? Беләсезме, менә бу ханымга минем киңәшем ир белән бергә утырып сөйләшергә. Нәрсә булды? Ни булды безнең арада? Дустым, әйдә сөйләшеп алыйк әле. Ни өчен мин сиңа менә бүгенге көндә хатын буларак баламны үстереп, менә шул хәтле ничә елында алар бер 20 елдан артык яшәгән. Нәрсә булды? Кай чакта без синең белән абындык дип сөйләшер идем бу ханым. Менә киңәшем дә шул. Һәм инде ул ханым урынында булсам, мин әйтерим, әйдә дустым, утырып сөйләшик әле. Нәрсә булды арабызда дип. Менә бу беренчесе. Икенчесе, һәм инде беләм, менә 40-тан 45-тан узгач, әлбәттә без инде беркем дә яшәрми. Без әлбәттә матур иттереп картаярга кирәк. Әлбәттә матур иттереп картлыкны кабул итеп һәм инде көтеп алырга кирәк. Менә шул чакта үзегезне игътибарсыз калдырмагыз дип әйтәсем килә. Бит безнең әбиләребез урак та урганнар, 10 бала тәрбияләп үстергәннәр, аерылуның нәрсә икәнен дә белмәгәннәр. Балалар әти белән дә, әни белән дә үскәннәр. Зөлфирә ханым минем каналда катнашып килүче Биби Ниса апаның фикерен сорады. Әйдәгез, өлкән буын нинди киңәш бирер икән? Тыңлап карыйк әле. Сөйләгән сүзләре без инде нәрсә булсын, нәсихәт булсын, үгет булсын инде. Зөлфирә сеңлем, син шундый кайгы инде ул кайгы ир бирмәк, җан бирмәк дип әйтәләр. Нәрсә генә әйтсәң дә,
Kartlık ömür var, yaşlık ömür var. Eli sen 24 yıl gına yaşagan, 24 tugul 50 yıl yaşap da erlerinin gış degeni de kız dep uleler. Nerse dep aytsam sen iyinden çıkıp gitme. İyinden çıkıp gitme. İyinde kal. Resul bik matur hatın bilen turası keleyken, o'zi başka yerde iş alsın, semya kırsın, yaşasın. Dersini aytkanda hatın kız o'zimiz jo'larbiz, jaratqanga xiyollanamiz, muhabbat deymiz, mana turmush etamiz deb. Shunga ko'ra aytganlar, o'zini salomatligini qara. Elhamdülillah şükür sen o'zing tertibda. Allohga shukr sen o'zing gulashida tugul nida tugul. Anga chiqib ketmishi aql kirmay. Shunga ko'ra ul chiqib ketgan, aql kirib balkim qartaygan umrida aybat iptash bo'lar. Narsagini aytsanda iratqada eng baxtli kishi birinchi nikoh bilan yashay. Eng baxtli irat birinchi nikoh bilan yashay. Ул birinchi nikoh ул baxt keltira, salomatlik keltira, tinchlik keltira. Shuning bilan g'ayla tizik qila. Mana shul endi narsa deb aytam, siylashmishi ishingga jiyma jonim. Siylashmishi ishingga jiy, ul o'zi bek zo'r she'r. İşte hosil bo'la jamon she'r. Sen rohatlanib kilasin kil, siylashasin siylash. Ul tigi xotinning nikohi durust tugul. Andan da mundan da aqsha bersan, din ahillari kisaga shatırlatib tig'alar da estağfurullah kelimetin Rabbul Kibri kun sayin nikohda o'qiylar. Nikoh o'qishisi gunohiga estağfurullah günahısı o'zina bo'lsin. Mana shu narsa deb aytdim, baliq boshdan buzila. Mana ularning neylari haqida o'gitlari yo'q, nasihatlari yo'q. Tuğanlar bilesin bile şeyler kızım. Tuğanlar birov balta bire, birov bıçak bire. Sen jarılıp ol. Tuğanlar yok bet. Tuğan kim? Bir tuğanın gına. Olda bay bulsan kuralmay, jarıl bulsan bir almay. Özün kulga al. Yiyinden çıkıp gitme. Erkeşe, 5 hatınga bar debet. Halinden kilse 10 hatınga bar debet. Onları 50 tulgaçtın savula. Şimdi bolsa ikinci hatınga da bar alması bolar. Yaşlara bit. Dert suna bit. Hemen nerse vakıtlışa. Dert de vakıtlışa. Kila kartlık bir zaman. Kila kartlık bir zaman. Şu kart kaygaçtım. Bütün günahlarını jarlı kılıp, maturgana yaşarga nasip bulsun. Mine şu kartaygan ömürde, şak irde aybet bula. Fakat o'z iyinden çıkma. Akılga otursun, mine minnen de avuştu ol. Kartaygaçtın, mine nerse deydi ipteşim. Ulesin bulsa yaş vakitte ul deydi. Abo nerse şinin deydi sıradım. Yaş vakitte ulsan hatın tavuk bula deydi. Kartaygaçtın, ule kurma hatın. Sen ulgeçtin min nişin mende deydi. Mana şular menden urna qaltağı gelme. Qaynatanını da zorla, qaynananını da zorla. Yerlerini işine şeytan kirdi hazır. Şeytanlar yanında sihir ko'p, bızık ko'p. Onun ko'zlari bir kimni de ko'rmaydi. Şol şeytan jirtanı. O'z g'aybini o'zi tamiy olmaydi. Onları ukine, onları bir bay kişiler erin ko'rkamdir ezrek. Akşalıdır. Akşalı kişini yaratalar bitkezer. Şimdi zakulunu erin jaratkan muhabbetten bala atası. Mana şulay aytırıp iyinde bu da senin işte hasret yok. Kenleşip yaşasınlar. Kilesin kil, sileşesin sileş. Allah'a şükür min tertipli bu dünya deyip şükranı kıl. Buldu. Хөрмәтле тыңлаучыларым, сез Зөлфирә ханымга нинди киңәш бирер идегез? Мин булсам бу йортта башка кала алмас идем. Фикерләрегезне комментарий рәвешендә калдырсагыз иде. Мин сезнең белән саубуллашам, каналыма язылырга онытмагыз, сау булыгыз.